Исәнмесез турыдан туры эфирда Татарстан хәбәрләре, студияда Айгөл Бәдретдинова бүген программада. Балаларны мәктәпкә әти-әниләр җитәкләп озата. Итерәм, кызлайтыр, каршы алам инде мин аларны. Биектау районының Урманчы бистәсенә ни өчен мәктәп автобусы кермәй? Мәсьәләне Нияз Рахман ачыкларга тырышты. Бүтән динар гыйбадәтханәсенә йөрү җиңеләячәк. Урын булмаган, хәзер бик зур парковка ясыйлар машиналарга. Динар йорты янында салынучы яңа юл хакында Айза Шаймарданов. Ford Solar заводында җитештерүдә цифрлы технологияләр көннән-көн арта бара. Дөрес икән, я экраннан, монитордан, экраннан карыйм. Заводта Илшат Аюпов булып кайтты. Камал театры Үзбәкстанга гастрольләргә китте. Күптәннән барган булмагач, бераз гына уйландыра да. Ничек икән хәзер тамашачылар? Үзбәк тамашачысын нинди спектакльләр белән сөендерәчәкләр? Күптән көтелгән сәяхәт хакында Айгөл Бәдретдинова. Күрше хакы, бала хакын кем хаклар? Биектау районы белән Казан башкарма комитеты 30лап укучыны мәктәпкә кайсы якның автобусы йөртергә тиешлеген хәл итә алмый. Балалар Биектауның Урманчы бистәсендә яши һәм Казанның 166-нчы мәктәбенә йөреп укый. Тик башкаладан килүче автобус балалар торган авылга килеп җитми. Казан моны без тиеш түгел дип аңлатса, район акча юк ди. Әти-әниләр сабыйлар өчен курка аеруча көзге-кышкы чорда. Урманчыга бүген Нияз Рахман юл тотты. Иртәнге 7-дә тулмаган Зөлфира Кулиева улы Искәндәр белән Кулсаид тукталышына ашыга беренче мәктәп автобусы моннан 7-дә кузгала. Көн сайын илтәм, аннан кич белән автобустан сәгатьләрдә каршы алам. Шулай җәйләп йөрисезме? Да, машина булмас. Бүтән кеше машина юк бит инде. Ләтән капау. Этләр чыгалармы каршыга? Бик күп. Бу кадрларны безнең хәбәрчеләр быелның 16 гыйнвар иртәсендә төшерә. Галина Киселева кызы Верониканы зәһәр салкында мәктәпкә озата. Быел 2нче сыйныфка бара, һәр иртә җәяүләп. Урманчыга мәктәп автобусы керми, узган ел моны юл төзек түгел, яктырткычлар юк дип аңлаталар. Шуңа машина йөртүче 1 чакрым ераклыктагы тукталыштан гына борыла. Акча юк дип әйтәләр, акча нәрсәгә юктыр зансын белмибез инде. Нинди акча юк, нәрсәгә югансы? Акча юк дип әйтәләр. Безнең материал чыккач, әти-әниләр инде бус урыныннан кузгалды дип сөенгән була. Быел чыннан да Урманчыга килеп зур эш башкарыла. Юлны рәтләделәр. Освещение ясадылар. Километрга якын узакламый утны яндырачаклар. Мәктәп автобусы буенча җавап килде, что бюджетта акча салынмаган, 20 елга контракт төзелгән и дополнительные средствалар юк. Урманчы бистәсе белән тукталыш арасы нибары 1 чакрым. Балалар көн сайын диярлек менә шушы юлдан йөри. Монда исә бернинди тротуарлар да, хәтта чикләүләр дә юк. Шунсын әйтергә кирәк. Бистә башында гына менә шушындай махсус майдан да бар. Әти-әниләр сүзләренә караганда, автобус исә көн сайын диярлек менә монда кире балаларны шушы урыннан утырта алыр иде диләр. Автобус йөртүченең үз фикере, аның кулында вакыты язылган маршрут. Урманчыга кирип чыгу каралмаган. Аның өчен ягулык бирелми ди. В 7 часов трогаюсь отсюда. Мин иртәнге 7-дә әлеге тукталыштан балаларны утыртып алып китәм. 166 һәм 101 мәктәпләргә таратам. Кулсаидкә иртән 3 тапкыр киләм. Барысы да путевкада ничек язылган, шулай башкара. Урманчының 30-га якын баласы Казанның 166 мәктәбенә йөреп укый. Әлеге белем йорты Киндерле бистәсендә урнашкан. Ул Казанга карый. Мондый очрак федераль законда булай аңлатыла. Шиктәш муниципалитетларга караган җирлектәр арасында балаларны йөртү мәктәпне гамәлгә куючылар тарафыннан башкарыла. Әгәр дә үз территорияләрендә, ягъни турган урыннарында транспорт белән тәэмин итеп булмый икән. Казанның башкарма комитеты безгә язмаша җавап юллады. Монда әйтелгәнчә, әгәр дә күрше район хакимияте юл чыгымнарын каплый икән, алар балаларны йөртү мәсьәләсен яңадан карарга әзер. Шул турыдагы хатны алар 2016 елда Биектауга җибәргән. Районда исә безнең автобуста мөмкинлек тә юк дип җавап кайтаралар. Автобус юк, аларны йөртергә. Туя алмыйбыз бит. Беренче бюджетта каралмаган, ул икенчемездән туя алмыйбыз. Аларның маршруты бит. Казанныкы. Нәтиҗәдә күрше 2 башкарма комитет инде 2нче елын укучыларны йөртү мәсьәләсен ахыргача чишә алмый. Балаларны кем кайгыртырга тиеш? Без бу хәлгә аңлатма бирүне сорап Татарстан прокуратурасына мөрәҗәгать иттек. Монда тикшерү башланган. Без аны күзәтеп торачакбыз. Биектау районыннан Нияз Рахман, Марат Сәйдгәрәев, Яңа Гасыр каналы.
Мәктәпләрдә балаларга нәрсә ашаталар һәм ризыкны нинди шартларда әзерлиләр? Моны хәзер Роспотребнадзор тикшерә. Беренче чиратта соңгы 2 елда тикшерелмәгән белем йортлары бу хакта бүген Казан Кремлендә хәбәр иттеләр. Исегезгә төшерәбез, уку елының беренче атнасында ук Актанышта 20дән артык бала агуланды. Бу очрак буенча җинаять эше кузгатылды, ризыкларны анализга алдылар. Президент очень жестко подверг критике. Актанышта булган хәлләргә президент бик җитди тәнкыйть белдерде. Инде кичәгедән Татарстан мәктәпләре буенча тикшерүләр башланды. Ул эшне Роспотребнадзор вәкилләре һәм прокуратура хезмәткәрләре алып бара. Бер ай эчендә нәтиҗәләр билгеле булачак. Бүген тикшерү комитеты Рушания Белгелдиеваны кулга алды. Аңа карата җинаять эше кузгатылган. Адель Россия партиясенең Татарстандагы җитәкчесе, Казан Думасы депутаты мошенниклыкта шикләнелә. Бу җинаять эшендә бүгенгә 24 эпизод карала дип хәбәр иттеләр тикшерү комитетында. Хокук сакчылары Рушания Белгелдиева һәм аның иренә караган фатирларда 5 адрес буенча тинтү уздыра. Тикшерүчеләр аның Пассаж милли оешмасы җитәкчесе буларак клиентларга җир участоклары сатканда килешүдә күрсәтелгән барлык шартларны үтәмәгән, тиешле хезмәт күрсәтмәгән дип саный. Килгән зыян 7 миллион сум дип бәяләнә. Под предлогом предоставления услуг гражданам по оформлению и приобретению земельных участков Лаиш. Казанда, Лаиш һәм Югары Услан районнарында җир кишәрлекләрен рәсмиләштерү, инженер коммуникацияләрен тоташтыру буенча халыкка хезмәт күрсәтәм дип 24 кешедән 7 миллионнан артык акча алган. Тик җирләр сатып алынмый, инженер коммуникацияләрдә өлешчә генә тоташтырыла. Белгелдиева да, аның Пассаж фирмасы да акчаны хуҗаларына кайтарып бирми. Башка яңалыкларга Казан читендәге бөтен диннәр гыйбадәтханәсенә йөрү җиңелрәк булачак. Монда яңа юл кишүе, җәяүлеләр юлы, парковка ясаячаклар, яктырткычлар урнаштыралар. Гыйбадәтханә Татарстанда туристларны нык җәлеп итүче урыннарның берсе. Монда ял сайын 10 автобус кеше килә. Хәзер аның тирә-юнен тәртипкә китерәчәкләр. Татарстан бюджетыннан 36 миллион сумга якын акча бүленгән. Нәрсә үзгәрәчәк? Киләчәккә Айзат Шаймарданов күз салды. Всероссийские праздники здесь бывает от 10 до 15 автобусов. Диннәр гыйбадәтханәсе хезмәткәре бүке барлыкка килүче урыннарны күрсәтә. Диннәр йортын карарга килүчеләр кайда урын таба, машиназан шунда калдыра да. Әле бу көндез эш көне вакытында туристларның аз булган чагы. Кыенрак, конечно, пока. Нәрсәсе? Пока кыенрак, но жол булса, если тротуар булса, то, пожалуйста. Очень было неудобно переходить эту дорогу. Бу юл аша чыгуда бик авыр иде. Машиналар зур тизлектә оча гына монда. Автомобиль астына керүчеләр дә булды. Машинаны гыйбадәтханәнең ишек алдында калдыруда вариант түгел. По дороге видно, что есть проблема. Проблем булуы юлдан ук күренеп тора. Ял көне булганга гына монда урын таба алдым. Бу проблема инде тиздән юкка чыгарга тиеш. Татарстан бюджетыннан 36 миллион сумга якын акчаны нәкъ шушы диннәр гыйбадәтханәсе юлын төзекләндерүгә бүлеп биргәннәр. Җирдә торган светильниклар оска булалар. Бик матур антивандальный светильниклар 1 метр. Әлеге үзгәрешләрнең барыннан да Илгиз Ханов көткән. Ул шушы динар гыйбадәтханәсенең бүгенге хуҗасы. Әлеге могҗизавый объект булдырган аның авысы Илдар Хановның үлеменнән соң гыйбадәтханәдә төрле сәер хәлләр булды. Башта милекне бүлешә алмадылар, аннан узган ел янгын чыгып, диннәр йортының бер өлешенә зыян килде. Инде хәзер төзекләндерү эшләре бара. Яңа гөмбәзләр куялар. Бу була гөмбәзе. Бик матур була, диңгезгә карый. Ничек кеше акча бирә, үземнең акча юк, особо пенсия кирә. Кешеләр киләләр, бурышлар, рәхмәт ясын әйтәләр. Динар гыйбадәтханәсе ул шәхси милек саналса да, республиканың йөзе каршына үрелде ди ул. Көн саен монда 1000-гә якын туристлар йөри диләр гыйбадәтханәдә. Айзат Шаймарданов, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Урманнарда ауган агачларны, чыбыкларны җыярга һәркемгә рөхсәт ителәчәк. Киләсе елдан Татарстанның Урман кодексына үзгәреш кертелә. Бу хакта бүген Дәүләт Советының экология комитетында сөйләштеләр. 2007 елда халык өчен сынган, кипкән агач куакларны җыюны тыйган булалар. 11 ел эчендә урманнарда чүп-чар күп җыелган, урманчылар да чыгарып тора алмый. Бүген депутатлар үзгәрешләрне хуплады. Безнең урманнарда андый агачлар бик күбәйде. Авып ятадыр, үзегез күрәсез урманда нинди хәл икәнен. Шуның белән бу законның файдасы була. Түбән Камада ташланды һәм тамам җимереп беткән балалар бакчасы бинасын сүттеләр, әмма нигез урынында субайлар калган. Прокуратура мөрәҗәгатеннән соң Татарстанның югары суды кыйма куярга кирәк дигән карар чыгара. Әмма чокырда әле дә тимер-тымыр бетон калдыклары ята, кыйманың изе дә юк дип күрше йортларда яшәүчеләр чаң кага. Ә бит мондай ваемсызлык аяныч тәмамланырга мөмкин. Исегезгә төшерәбез, күптән түгел Чаллыда 15 яшьлек кыз ташландык йортның икенче катыннан егыла. Яшүсмер комадан чыкмыйча алган җәрәхәтләрдән вафат була.
Импорт товарын үзебезнекенә алыштыру ил күләм сәясәте. Татарстан җитештерүчеләре бу өлкәдә яңа мөмкинлекләрне файдалана. Алабуга икътисади зонасында эшләүче Ford Solar заводы 3 ел инде машиналарны тулаем үзендә җыя һәм сыйфатны саклар өчен яңа цифрлы технологияләр куллана. Аларны бүген Илшат Аюпов күреп кайтты. Бір сменаға 300 дәнеге қадар 4 түрдегі дистелеген модель машина моторы жиыламында. Двигателләр заводы толық кішіні 3 жыл өлігішлі башлый. Илназ Мөхйонов завод ашылғаннан берлі берді қызмет қоя. Двигатель келе, мен аның болтларын, махавик болтларын бұрам. Если дұрыс екен, мен аны экраннан, монитордан, экраннан қарайым. А если двигатель дұрыс болмай екен, анда экранда рeject не етіп шығайын ол. Цифрлы җитештерү технологияләрен завод өчен махсус уйлап тапканнар. Нәтиҗәдә эшләп чыгару вакыты кыскара, чыгымнар кими. Җыю заводының соңгы циклы биредә без инде сатуга әзер булган яңа автомобильне күрәбез. Цифрлы технологияларга килгәндә минем кулда 3D күзлек. Мин аның ярдәмендә машинага таба карыйм һәм автомобильне түгел, аның кузовы ретелеп ябыштырылган вакытны күрәм. Әлеге күзлекне киеп, урыннан кузгалмыйча да завод буенча экскурсия үтеп була. Яңа килгән эшчеләр өчен бик уңайлы ул. Аның ярдәмендә хәтта буяу камерасы эченә үтеп була. Ә монсы склад эшчеләре өчен алыштыргысыз. После того, как я беру эту деталь, я подтверждаю это же. Бу тулыландырылган чынбарлык күзлеге дип атала. Бер көн эчендә оператор аның белән эш итәргә өйрәнә. Күзлек кигәч кирәкле детальләрне бутап булмый. Бу сыйфатны яхшырта, эш вакытын киметә. Сыйфат монда беренче урында, шуңа җыю алдыннан автомобильнең һәр агрегаты компьютер текшерү уза. Детальләрне 3D принтерда бастырып була. Аларны читтән сатып алмау икътисади яктан файдалы. Алабугадан Илшат Аюпов, Рамил Зәкиев, Яңа гасыр каналы. Сез Татарстан хәбәрләре тапшыруының төп чыгарылышын карыйсыз алдагы минутларда. Иң яхшы идеяга 1 миллион сум. Җавапчылык эш күләмен шамалап торам менә. ТНВда талант конкурсына нәтиҗә ясадылар. Кемнең авторлык программасы тиздән телеэкраннарга чыгачак? Айзат Шаймардан. Камал театры Үзбәкстанга гастрольләргә китте. Күптәннән барган булмагач, бераз гына уйландыра да. Ничек икән хәзер тамашачылар? Үзбәк тамашачысын нинди спектакльләр белән сөендерәчәкләр? Күптән көтелгән сәяхәт хакында Айгөл Бәдретдинова. Казанда Державин укулары башланды, анда катнашучылар шагыйрьнең һәйкәленә чәчәк салды. Фәнни-гамәли конференциядә Россиянең цифрлы икътисады хукукында мәгълүмати технологияләр һәм хукукый шартларны тикшерәләр. Моңа кадәр чара 10 ел дәвамында Мәскәүдә үткән, 2005 елдан Державин укуларында 3000 артык фәнни-педагогик хезмәткәр, аспирантлар, студентлар һәм практик юристлар катнаша. Аларны бүген Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин сәламләде. В настоящее время мы являемся лидерами в России по доле оказания государственных и муниципальных услуг в электронном виде – 79,7%. Средний показатель по стране – 51,3%. Это весьма высокий индекс готовностью к развитию и применению цифровой экономики. Кемнең миллионер буласы килә безнең телеканал быел иҗади кешеләргә шундый мөмкинлек бирде. Иң яхшы телевизион проектка канал 1 миллион сум премия игълан итте һәм мартта яңа конкурс башлады. Бүген талант конкурсына нәтиҗә ясадылар. Жюри 28 проект кабул иткән. Кайсы авторның программасын телекраннарда күреп булачак? Айзат Шаймарданов белә. ТНВның зур студиясына бүген бер артлы креатив шәхесләр җыелды. Бу талант конкурсында җиңүчеләр. Хәерле көн, хөрмәтле коллегалар. Талант конкурсы 1 мартта игълан ителеп, 31 августка кадәр барды. 3 номинациядә тарихи, әдәби, музыкаль һәм шоу программа. Футбол һәм пенсия. Бу ике сүзне нәрсә берләштерә? Танылган алып баручы Булат Байрамов бу ни бу дигән тапшырык төшергән булган үз әйтүенчә логикага нигезләнгән интеллектуаль программа. Катнашучылар 2 пар. Ул булырга тиеш иде, мәсәлән, бер танылган җырчы, әйтик җырчы кыз, яисә ир-ат. Һәм аның танылмаган мәсәлән җәмәгате. Булат Байрамовның программасы махсус бүләккә ия булды. Жюри әгъзалары ничек бар шулай бәяле. Җитешсез якларында тәкъдимнәрен дә әйтеп салдылар. Форматын, формасын, бизәлеш ягыннан эшләгәндә, бу тапшырышыннан да үзәк каналда, Татар каналында күрсәтергә лаеклы тапшырылган проектларның берсе. 28 проект тәкъдим ителгән булган. Мәктәп укучысыннан алып пенсия яшендәге кешеләргә кадәр катнашты. Монда авыл тарихы да, ашарга пешерү серләре, татар блогерлары, юмористик тапшырулар, лекциялар да бар. Батыр Харисов билгеле кешеләр хакында эшләгән булган.
Иң күп эшләгән әйбер ул 3 камерага төшердек инде. 3 камерага 3 төрле камера. Ләкин төп җиңүче берәү генә, иң яхшысы дип моңа кадәр тарихи тапшырулар алып барган Альбер Шакировның проекты табылды. Аңа 1 миллион сумлык сертификат. Яңа программа юлчы дип атала. Ул Татарстан, Башкортстан һәм Оренбург өлкәсендә яшәүче татарларның тарихи эзләре буйлап сәяхәтнамә булачак. Борынгы Биләр шәһәре. Без анда бүгенге көндә барып төшерә алабыз аның калган хәрабәләрен генә, фундаментларын гына. Безнең инде җитештерүче буларак максатыбыз ул шәһәрне дә төзеп күрсәтү. Мәсәлән дип әйтәм инде. Ягъни диварлары куя булган, нинди мәйданда урнашкан барысы да компьютер графикасы белән күрсәтелергә яңадан торгызылганга кадәр дип әйтүем инде. Безгә кирәге әзер продукт дип әйтергә була. Продуктларның монда берсе генә булды юлчы. Тагы бер 3-4 программа да бар да, аларны эшкәртеп, тутырып, эшләтеп алсак, алар белән бергә. Ул программаны туры чыгарга була эфирга. Юлчы программасы инде сентябрь ахырында эфирга чыгарга тиеш. Ул атна саен ярты сагать дәвамында күрсәтеләчәк. Айзат Шаймарданов, Ришат Мөхәммәтов, Яңа гасыр каналы. Аның рәсемнәре махсус остаханәдә түгел, урманнарда, кырларда һәм гомумән ачык һавада ясала. Казан Кремлендә бүген рәссам Нателла Таидзеның күргәзмәсе ачылды. Ул Мәскәүдә яши. Казанга беренче килүе. Мондый рәссамның 50-гә якын эше тәкъдим ителгән, аларга Илдар Сафиуллин сокланып кайтты. Күргәзмәгә килеп кергәч, үзеңне сихри бер төрле мохиткә эләккән сыман хис итәсең. Әйтерсең лә диварларга рәсемнәр түгел, серле күренешләр эленгән. Якынрак килгән саен алар сине кулачлап алыр сыман. Алардан яктылык, нур һәм ирекле рух бөркелеп тора. Нателла Таидзе Мәскәүдә яшәп иҗат итә. Мондый зур күләмле саллы күргәзмәсе белән ул Казанда беренче мәртәбә. Монда нигездә зур күргәзмәләрдә йөри торган иҗат эшләрен тәкъдим иттем. Алар күп төрле. Монда табигать күренешләре күп, башка төрләр белән дә якыннан танышырга мөмкин. Күргәзмә белән хозурланырга Андрей Макаревич та килгән. Рәссам белән балачактан таныш булса да, рәсемнәрен якыннан нәкъ менә Казанда беренче мәртәбә күрде. Без Нателла Таидзе белән беренче мәртәбә пионер лагерында танышкан идек. Аның буклетларда гына күргәнем бар иде. Ә монда бөтенләй икенче төрле гүзәллек, бу искиткеч матурлык һәм осталык. Картиналар зур булу белән аерылып торалар. Аларның биеклеге якынча 2 метрга якын. Бу аның иҗатындагы бердән-бер үзенчәлек түгел. Әлеге рәссам хезмәтендәге үзенчәлек шунда ки, ул үзенең барлык эшләрен дә ябык бинада яки ниндидер остаханәдә түгел, ачык һавада ясый. Әлеге рәсемне ясаганда, мәсәлән, аңа һичшиксез паркта булырга туры килгән. Рәссамнарча әйткәндә, аның иҗат теле үзенчәлекле, кабатланмас, һәр хезмәтендә югары дәрәҗәдәге осталык ярылып ята. Ул төсләр белән ирекле рәвештә идарә итә белә. Миңа бик тә ошады. Рәсемнәр бик матур. Төсләре, это очень долгожданная выставка. Аның академик дәрәҗәдә оста булуы әллә каян күренә. Чөнки аның мәктәбе икенче, ул Мәскәүдә белем алган, тәҗрибә туплаган. Казанда шундый күргәзмә ачылу зур вакыйга. Энергетично. Алардан күч бөркелеп тора, алар гадәти эшләр генә түгел, әллә каян аерылып торалар. Иҗат кешесе һәр кайдан илһам эзләй. Нателла Таидзе Казанның искиткеч матур булуын һәм күп кенә истәлекле урыннарга аеруча мөкиббән икәнен җиткерде. Киләчәктә аның бай рәсемнәр коллекциясын Казан күренешләрендә ямьләндерергә мөмкин. Илдар Сафиуллин, Андерсон Тальцев, Яңа гасыр каналы. Бу минутларда пирамида күңелләшү үзәгендә Аксенов фест музыкаль әдәби кичәсе бара. Быел ул Казанда 12нче тапкыр үтә. Бүген күптәнге традиция буенча йылдызлы билет премиясын тапшырачаклар. Хәзерге вакытта әлеге чарада безнең хәбәрчебез Руслан Хәсәндинов эшли. Руслан, җиңүчеләр билгелеме инде? Хәерле кич, Айгөл. Пирамида күңел ачу үзәгендә иң мөһим чараларның берсе башланып киткәнгә сәгать ярым вакыт узды. Әйтеп китәргә кирәк, әлеге фестиваль инде 11нче тапкыр үтә. Сентябрь аен аеруча яшь язучылар, режиссерлар, музыкантлар көтеп ала. Чөнки нәкъ сентябрь аенда алар җыелып, фикер алышалар, тәҗрибә уртаклашалар, үзләренең иҗат җимешләре белән таныштыралар. Бәйрәмнең иң күңелле һәм дулкынландыргыч мизгеле ул йылдызлы билет премиясын тапшыру булды. Ул әдәбият һәм сәнгать өлкәсендәге яшь талантларга бирелә. Аның ияләре инде билгеле җиңүчеләр булып Булат Ханов белән Василий Нацентов таныла. Хәзерге минутларда пирамида күңел ачу үзәгендә концерт бара. Ул 3 сәгатькә исәпләнгән фестиваль үзе бу атна ахырында үз эшен тәмамлый. Әлегә шулар, Айгөл, сүз сиңа. Рәхмәт, пирамида күңел ачу үзәгендә безнең хәбәрчебез Руслан Хәсәндинов эшләде.
30 ел айырып торган араны якын итү бүген Камал театр артистлары Үзбәкстанның Ташкент каласына юл тотты. Соңгы тапкыр әлеге илгә гастрольләре 79 елда булган Камал театры тулы состав белән диярлек оча. Үзбәкстан тамашачысына нинди спектакльләр тәкъдим итәчәкләр, артистларны зур юлга безнең хәбәрчеләр дә озатты. Иртәнге 8 театр янында зур автобус, артистлар чемоданнарын барлый. 30 елдан артык күрмәгән Үзбәкстанга бару бераз күңелне дә борчып тора. Барган булмагач бераз гына уйландыра да. Ничек икән хәзер тамашачылар театрга мәхәббәтләре сүнмәде микән дип тә уйлыйсың. Онытмаганнар киресенчә зарыгып көтәләр. Үзбәкстан тамашачысына 3 спектакль алып бара камаллылар. Зәңгәр шәл, бабайлар чуагы лирик комедиясе һәм 112нче сезон премьерасы әтәч менгән читәнгә. Әгәр дә без бәләкәй спектакльләрне алсак, бу дөрес булмас иде дип уйлыйм. Шуңа күрә мәсәлән, бабайлар чуагында безнең алып бугын катнаша. Бу алар өчен минемчә инде, алар өчен бигрәк тә кадерле, алар өчен бәхет дип уйлыйм. Паспортымда карап торадыр, шул хәле күп писәтләр, ләкин менә Ташкентныкы юк. Шуны куйдырып кайтырга дип сыгып барам әле. Беренче баручыларга да кызыклы, Ташкентны инде бер күреп кабат сагынучыларга да. Менә Тинчурин театрыннан Исламия Мәхмүтова якын кешеләрен күрү өчен Ташкентка бара, камаллыларга кушылган. Анда кунакчылык, анда ул җылылык, анда тамашачы üzülгүсез менә шул. Көн сайын тулы заллар. Көтәләр анда. Безнең театр инде 2 ел сайын бара идек. Бездә хәзер яшь йөридек. Хәзер менә бара алганга без юк. Менә буларга йөреп барам. Тумышы белән Үзбәкстаннан булган Фуат Әбүбәкеров өчен бу сәяхәт аеруча кыйммәтле. Өметләнәм, бер ничә сәгать табып, Наманган шәһәренә барып кайтырга. Анда безнең әти калды, шул каберне карап, Наманганны карап, яшьлегемне искә төшереп, балачагымны искә төшереп. Камаллылар 16 сентябрьгә кадәр кунак булачаклар. Тагын бер атнадан Үзбәк Академия милли драма театры үзе Казанга гастрольләр белән килә. Шулай ук 3 спектакль белән. Айгөл Бәдретдинова, Гөлчәчәк Шәйхетдинова, Андрей Корсинский, Яңа гасыр каналы. Әлеге сәгатькә шундый мәгълүмат, спорт яңалыкларын минем коллегам Илдар Сафиуллин җиткерер. Илдар, хәерле кич. Хәерле кич, Айгөл. Хоккей уеннары дәвам итә. Безнең командаларның уңышлары ничегрәк? Татарстанның 2 командасы да бу көннәрдә үзебезнән читтә уйный. Нефтехимик безнең уңышка иреште, Акбарс кызганыч җиңелүгә дучар. Спорттагы бу һәм башка яңалыклар турында кыска рекламадан соң дәвам итәрбез. Яңа гасыр каналында гына калыгыз. Болгар радиосы тәкъдим итә. Үткәннәр сагындыра концертының дәвамы. Театральләштерелгән тамашага сез дә рәхим итегез. 6 октябрь Пирамида. Башлана 18 сәгатьтә. Мәскәү, каршы ал! Рифат Зарипов Башкалада беренче тапкыр. Сез яраткан җырлар, шәп мәзәкләр. 15 сентябрь Music Hall концерт залы. Татарстанда 6 ел сайын уздырыла торган Ачык Республика телевизион эшләүче эшләрнең «Наше время» безнең заман иҗат фестиваленә старт бирелде. Катнашу шартларын bzzm.ru сайтында белә аласыз. Белкада рус сезоны. Россиядә тегелгән тун, пәлтә, курткаларга зур ташламалар. Үзебезнекен сайла. Белка, Татарстан 7. 15 сентябрьдә Татарстан Республикасы Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы Казан агросәнәгать паркында узачак бакча бәйрәменә чакыра. Биредә сезне җиләк-җимеш, яшелчә күргәзмәсе, мастер-класслар, бакча кирәк-яраклары, үсентеләр ярминкәсе һәм күңел ачу программасы көтә. Шулай ук 15 сентябрьдән авыл хуҗалыгы ярминкәләре башлана. Рәхим итегез. Мәскәү егетләре сезнең шәһәрдә. 2 йөрәк дигән лазер шоу программалары белән Айрат Сафер һәм DJ Радик. Син моны күрергә тиеш. Кадерле тамашачылар, сезгә Камал театры билетларны өстәмә түләгәрсез сатып алырга киңәш итә. Театрның рәсми сайтында үзегез теләгән тамашага урыннар сайлагыз һәм банк картасы белән түләгез. www.kamalteatr.ru тиз һәм уңайлы. Мы разогнали выгоды на максимум. В марке Nissan на Чуйкова Qashqai и X-Trail со скидкой до 350 тысяч рублей. Звони 4 пятерки 3 единицы. Я пришел к тебе с приветом рассказать, что солнце встало. Ну а мог прийти с подарком? Ведь в Фармленде их немало. Этой осенью в аптеках Фармленд рекордный урожай подарков. Покупай дешевле, получай подарки. Я пришел к тебе с презентом. Сразу видно. Из Фармленда.
Мизерный расход, огромный багажник, увеличенный дорожный просвет. Все это в японском Datsun за 359 тысяч рублей. Марка Datsun 4 пятерки, 3 семерки. Встречаем золотую пору вместе с Chevrolet Niva. Выгода до 65 тысяч рублей. Настоящий полноприводный внедорожник от 555 тысяч рублей. Скидки при покупке в кредит и трейд-ин. Барс Авто. Официальный дилер Chevrolet Niva в Казани. Подробности по телефону 204 400. Улица Родины, 1. У вас не двоится в глазах. Просто в Эльдорадо 2 выгоды. Берите в рассрочку что угодно или получаете бонус на следующую покупку. Вместительный холодильник LG по суперцене и 7600 бонусов на карту или оформите рассрочку. Ждем вас в Эльдорадо! Нефтехимик хоккейчылары Қазақстанда жеңу яулады. Астанада узган катлаулы очрашуда Түбән Кама клубы Барыстан 5-4 исәбе белән өстен чыкты. Җиңүче овертаймда гына ачыкланды. Акбарс катнашындагы уен буллитта гына төгәлләнде. Акбарс хоккейчылары яңа сезонда үз бызыннан читтә беренче уенны үткәрде. Зиннәтулла Биләлтинов шәкертләренең көндәше Авангард командасы иде. Омсктагы аренда уйнап булмау сәбәпле очрашу Мәскәү өлкәсенең Балашиха шәһәрендә үтте. Әйтергә кирәк, Авангард сезонны бик уңышлы башлады. Алар исәбендә рәттән 4 җиңү. Тагын шунысы игътибарга лаек. Омск клубы составында Акбарсларның элекке хоккейчылары Медведев, Емелин һәм Петров чыгыш ясый. Әлеге очрашуда төп вакытта 2 капкага да берәр гол килеп керде. Җиңүче буллит сериясендә генә ачыклана. Уңыш бу юлда Авангард командасына елмайды. Нәтиҗә 2-1. Иртәгә Акбарслар Уфада Салават Юлаев командасы белән ярышырга әзерләнә. Коляскадагы баскетболчылар арасында Россия күләмендәге турнир башлана. Ярыш Уникс баскетбол клубы базасында узачак. Василий бистәсендә 8 команда катнашыр дип көтелә. Казанның Барс канатлары коллективында иң көчлеләр рәтендә. Монда шулай ук Санкт-Петербург, Чиләбе, Төмән, Ульяновск, Ижау һәм Чаллы командаларда чыгыш ясарга әзерләнә. Барлыгы 100дән артык катнашчы булырга тиеш. Ачылыш тантанасы шимбә көненә билгеләнгән. Бадминтон уйнаучылар бу көннәрдә Казанда ярыша. Ярышның ачылыш тантанасында тренер Фәрид Вәлиевнең бадминтон буенча уку әсбабында тәкъдим иттеләр. Ул гомуми белем бирү мәктәпләрендә физик тәрбия укытучылары һәм тренерлар өчен. 1 ел элек Фәрид Вәлиев исемендәге балалар һәм яшүсмерләр спорт мәктәбе ачылган иде. Һәр спорт чарасы ул яңа талантларга ачылу мөмкинлеге дигән сүз. Выступаю уже около 5 лет. К этим соревнованиям мы подготовились, были учебные сборы, тренировались по 2 тренировки в день. Ярышлар алдагы көннәрдә дә дәвам итә. Яшьләр белән бергә зурлар да җиңүчеләрне ачыклый. Тагын 2 атнадан Самарда Россия беренчелеге узачак. Җиңүгә омтылыш дәвам итә дигән сүз. Әлегә шундый яңалыклар иде. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Сау-сәламәт булыгыз. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар, эфир үз эшен һава торышы белән дәвам итә. Республикабызда һава шартлары турында тулырак кыска гына мәгълүматтан соң. Һава торышы чыгарылышының иганәчесе җыелмалы җиһаз ясаучы Данил Мастер. Сезнең үлчәмнәр буенча ясалган арзан бәягә сыйфатлы аш бүлмәсе телисезме? Данил Мастер сезнең теләкләрегезне чынга ашырыр. Сентябрь аенда 20% ашлама белән. Данил Мастер Казан шәһәре Восстание урамы 20-нче йорт. Телефон 2-167-166. Яндекс погода мәгълүматы буенча көн якын чыгышта урыны белән кояшлы, урыны белән яңгыр явы көтелә. Җомга көнне республикабызда көн сүрелә, шулай да көн кояшлы булачак. Төнлә циклон тәэсирендә явым-төшемнәр көтелә. Төн якын чыгышта җылылык 19 градус. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Мензелә, Мензелеевскида яшен булу ихтимал. Яшен вакытында көчле җил. Ял көннәрендә һава шартлары үзгәрә дип вәгъдә итә синоптиклар. Төньяк көнбатыш, Арча, Кукмара, Балтачта көн аяз һәм кояшлы булачак. Температура 20 градус. Көньяк көнбатыш, Болгар, Буа, Чүпрәлдә явым-төшемнәр юк диярлек. Җылылык 22 градуска кадәр. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Нырлат, Аксубайда кояшлы һәм җылы булачак. Температура шулай ук 20 градус. Озакламый көз җиһанны сары төскә буяр. Шуңа да карамастан табигать бер кайчанда матурлыгын югалтмый, бары тик төсмерен генә үзгәртә. Шулай ук сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Һава торышы чыгарылышының иганәчесе Фармта клиникасы. Европа стандартлары буенча Термекс Израиль аппаратында авыртусыз һәм операциясыз аденома белән простатитны дәвалыйлар. Белешмәләр өчен Казандагы телефон 292 66 77.
Клиника Фармте. Радиоволновое лечение аденомы и простатита на израильском аппарате Термекс. Без боли, без операции. 292 66 77. Башкалабыз Казанда көн аяз һәм кояшлы булачак. Температура 21 градуска кадәр. Көнбатыштан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы теркемеш баганасының 755 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 57%. Көндезге сәгатьләрдә магнит авылы көтелә. Сәламәтлегегезне саклагыз. Бүгенгә һава торышы турында менә шулар. Сезнең белән мин Ләйсән Шәрифуллина идем. Сау булыгыз.